Чираттагы кытлау хатыбыз хөрмәтле якташыбыз Мустакаева Әлфия Абдракип кызы өчен яңгырар. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шул форсаттан безнең тапшыру аркылы аны ихластан тормыш иптәше Наил Рафатович, уллары Фәнил, Фәнис, киленнәре Лилия, оныклары Ильяс, Эльвина һәм Милана, барча туганнары, апасы, сеңелләре һәм кыда-кыдагылары кытлыйлар. Безнең якыныбыз 1965 елның 29 маенда гаиләдә икенче бала булып дөньяга килде. Барлыгы әниебез Сания Сафа кызы һәм әтиебез Абдракип Усман улының 4 чәшкәсе, 4 кызлары идек без. Барыбыз да бердәмлектә, татулыкта үсеп, кызларда кышлар язмышлары дигәндәй үз ярларыбызны очратып, төрлебез төрле якка таралдык. 1984 елны киявебез, җизнәбез Наилне очратып, Әлфиябез гаилә кырды. Татулыкта 2 батыр улларын үстерделәр алар. Бүгенге көндә инде алар 3 онык әби бабасы булып бик матур яшәп киләләр. Без туганнарына, кыда-кыдагыларына да Әлфиябез бик ачык күңелле кеше. Бар серләребез аның белән уртак. Кайгыларны да, шатлыкларны да бүгенге көнгә кадәр уртаклашып яшибез. Без аларның гаиләсенә сыкланып яшибез. Мөмкинлек булган сайын алар безгә, без аларга кунакка йөреп торабыз. Алар ачык шат йөз белән, тулы табын белән гел каршы алалар. Гомерләрнең уртасы дигән матур сызыгына килеп җиттең, кадерлебез. Бу исә хатын-кыз өчен бары тик дөньяны аңлап, аның һәр көнен кадерләп яши башлый торган мәл генә. Әле картаерга ерак, инде яшьлек җүләрлеге артта калып, сиңа акыл тупланып, асыл зат булып җитештең. Ниләр телиек икән соң без бу бәйрәмеңдә? Әлбәттә, иң кыйммәтле зат, саулык телибез. Кәефләрең юк барга төшмичә, тормышыңнан ям, дәм табып, безне сөендереп әле озын-озак яшә. Картаям дип хафаланма, узды вакыт шүт кенә. И гүзәл җан, синең өчен 55 яшь шүп кенә. Бит алмаңны ни кызарткан? Яңгыр микән, кар микән? Сине күреп сыкланмаган берәр ир-ат бар микән? Дулкынланмый ачып булмый гөл бакчаңның капкасын. Шәшәккә кырау төшүдән Ходай үзе сакласын. Бәйрәмеңдә караңгыдан бушандыратыр безне. Дөньяның матурлыгына ышандырып тор безне. Хөрмәтле Әлфия Абдракиповна, якыннарыгызның матур теләкләрен күркәм җырга үреп бирәбез. Бәхетле булып яшәгез. Юбилеегыз котлы булсын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, yaratabilir seni.